الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سيكلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم aytdi: من أتى عرافا لم تقبل له صلاة 40 يوما. رواه مسلم. Muslim jiyentanda keladigan sahih hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: kimde kurazashiga kelashakni siylauchi kishiga endi kelsa de, aning 40 kun bo'yina de namozi qabul bo'lmayacak de. Bu kurazashi u yashirin ilm turunda siylauchi, kelashakni siylauchi kishi u kurazashi deb aytilaydi. Kurazashlar turli endi. Qaysisi endi хироманти дилар бит, хиромантлар кулга карап, кулдагы излар буенча инде киләчәкне сөйли. Кулдагы изләргә карап, гомерең узун булачакмы, кыска булачакмы, анда бәхетле буласыңмы, бәхетсез буласыңмы, шуңа карап инде сөйли. Яки анда карта ачып инде, карталарын төрлечә инде саный да инде, карталарга карап бага инде. Сен инде кеше буласың анда, шулай ук киләчәкне сөйли, анда балаларың буламы, булмыймы? Яки анда төрле мәсәлән кофе эчертеп, кофедан соң чынаяк астында калган төрле изләрдән һәм яки була үзе генә сине кулыңнан тота да, яки күзенә карый һәм сөйли башлый киләчәгең турында. Менә бу бөтенесе инде багучылык, күрәзәчлек дип әйтелә. Ягъни Аллаһ Тәгалә белгән генә яшерен гыйлемне инде ул сөйли. Киләчәкне сөйли инде. Бөтенесе турында да инде. Бу кеше инде шайтанга хезмәт итә. Чөнки шайтан моңа шушы яшерен гыйлемне кайсысындыр инде җиткерә инде. Яки ялганлап сөйли инде. Чөнки шайтаннар алар мусульман кешесенә, мөмин кешесенә, Аллаһка итаат иткән кешегә инде бер качанда хезмәт итмәячәк. Әмма ләкин хезмәт итәчәк шундый кешеләргә шайтаннар шушы кайбер яшерен гыйлемне дигәндә, кайберләрен генә, кайсыларын анда ишетәләр, теге фәрештәләрне инде күктән инде. Шуларын гына сөйлиләр, бөтенесен түгел. Күбесе инде ялган инде шушы шайтаннан. Ләкин күрәзәчләргә шушы шайтаннар хезмәт итә. Әгәр дә шушы күрәзәчләр Аллаһ Тәгаләгә күфрлеген белдерсә инде, шушы имансызлыгын белдерсә, шул вакытта шайтаннар шушы яшерен гыйлем белән инде хезмәт итәчәк мондый кешеләргә инде. Шуңа күрә мусульман кешесе ул Аллаһ Тәгаләгә генә итаат иткән кешегә йөрергә тиеш, Аллаһ Тәгаләгә яраткан һәм аңа гына гыйбадәт кылган кешенең генә сүзен инде тыңларга тиеш. Һәм бу хадистә инде шуның турында хөкеме нинди күрәзәчегә багучыга баруның инде. Бу хадистән күренгәнчә, күрәзәчегә бару, йөрү ул кадый тыелган харам гамәлләрдән булып тора. Әле харам гына түгел, кеше шунда бары тик бара икән, кызыксынып кына бар бит бездә кызык эзләп йөрүчеләр. Барып карыйм әле менә, шанмыйм, әмма ләкин барып кызык өчен, бәлки сынап карыйм әле, дөресен сөйлим икән, яки ялганын сөйлим икән дип инде, может повезет дип, шундый уйлар белән бара гына икән, ышанмаса да 40 көн буена нәрсә дип әмерләсәң, намазы кабул булмый ди. Уйлап карагыз, каты газап, син 40 көн буе укылган намазың Аллаһ Тәгалә инде кабул итмәй. Теге син мәсәлән 40 көн буе эшлисең дә, берәр каяш таша башкада, сиңа әйтәләр, 40 көнгә берни акча да юк синең диләр. Хезмәт хакын түләмиләр. Бу бит инде бик авыр. Әле бу матди, мал мәсьәләсенә караганда бик каты авыр кичерәбез. Бу бит ахирәткә илтә торган иң улуг гыйбадәтләрнең берсе Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә кабул итмәй, савапсыз итә, юкка чыгара шушы гамәлләрне. Әмма ләкин инде бу 40 көн буе намаз укымаска тиеш түгел дигән сүз түгел, син намазыңны укырга тиеш. Бәрабер өстеңдә бурыч булып тора, фарыз булып тора. Әле укымасаң икләтә дә гына халас. Әмма ләкин 40 көн буе укысаң, Аллаһ Тәгалә инде кабул итмәй. Чөнки син Аллаһның әмреннән тайпылып, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямның хадисенә буйсынмыйча инде шушы күрәзәчегә багучыга барганың өчен Аллаһ Тәгалә инде шушы зур изге гамәлеңне инде кабул итмәй. Бу хадистән чыккан файда без күрәзәчегә инде багучыга йөрергә барырга тиеш түгел. Чөнки ул
ялганын сөйләй инде. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля Qur'anda da әйтә, шушы яшерен гыйлемне инде Аллаһ Субхана ва Тааля бер үзе генә белүче турындагы. Ул безнең Намл сүрәсенең 65-нче аятында әйтә: "Кул ла я'ламу ман фис-самавати вал-арди al-гайба илля Аллаһ" ди әйтте. Пәйгамбер саллаллаху алейһи Аллаһ Тааля әйтергә куша. Кешеләр дөньясына күкләрдә һәм җирләрдә булган яшерен гыйлемне ди, бары тик фақат Аллаһ Субхана ва Тааля гына белә ди. Бүтән беркем дә белми ди. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля шулай ук икенче аятта әйтә, бу безнең Джин сүрәсендә: "Алимул гайби фала юзһиру аля гайбиһи ахада" ди. Аллаһ Субхана ва Тааля гына шушы яшерен гыйлемне белә ди. Һәм бүтән беркемгә дә шушы яшерен гыйлемне инде чыгармый ди, күрсәтми ди инде. Күрәм, бу яшерен гыйлемнәрне, шушы киләчәкне бары тик нәрсә Аллаһ Субхана ва Тааля гына белә. Бүтән беркем дә белми инде. Әмма ләкин әйткәнемчә инде кайбер генә инде кичкенә генә кайбер микъдарда инде шушы фәрештәләр бер Аллаһтан әмрен үтәгәндә инде теге күккә менгәндә шайтаннар кайберсен инде ишетеп шушы күрәзәчләргә хәбәр бирергә мөмкиннәр. Әмма ләкин күбесе инде ялган инде. Бу хадистән аңлашылганча йөрү турында инде. Һәм икенче хадистә Абу Дауд һәм Тирмизи җыентында килә торган шулай сахих хадистә Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә: "Мен ата каһинан" кем ди шушы күрәзәчегә, багучыга бара икән ди, "фасаддақаху бима яқул" һәм шушы күрәзәче багучы әйткән сүзгә ди ышанса ди, дөрес дип әйтә икән ди шуның сүзләре инде, "фақад кафара бима анзала аля Мухаммадин саллаллаху алейһи ва саллям" ул ди Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямга ингән дингә, шариатка, Qur'anga күфрлек кылган була ди. Ягъни иман китермәгән була ди. Ягъни менә аятларны укыдык бит, яшерен гыйлемне бары тик Аллаһ Тааля гына белә дип әйтәбез. Әгәр дә шушы күрәзәчегә барып, ул дөресен әйтә дип киләчәкне сөйләп утыручы шушы багучының сүзен инде раслый икән, инана икән шуңа, иqrar кыла икән, ул дөресен әйтә, мин аңа ышанам, ул киләчәкне белә, ул дөресен әйтте дип, ул вакытта нәрсә ди? Шушы динебезгә, шариатка инде ышанмаган булып чыга инде. Беренче хадис иде, бару хөкеме әйттек харам булып тора, барса кызыксынып кына инде 40 көн буе намазы кабул булмый. Инде шуңа өстәп әле бара һәм ышана икән, яклый икән шушы күрәзәчләрне, шуларның сүзләрен инде аңа инана икән, дөрес алар дип сөйлиләр икән, бу инде гомумән Аллаһ сакласын инде шушы Qur'anga, шушы ислам диненә, шариатка инде иман китермәгән була инде, ышанмаган була. Чөнки Аллаһ Тааляга, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямга, шушы динебезгә иман китергән кеше инде шушы күрәзәчләргә, багучыларга, аларның сүзенә ышанырга, инанырга тиеш түгел. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә ди? Ул имансыз гамәлен кылган була ди инде. Менә бу хадислар инде безне куркыта, шушы күрәзәчләргә, багучыларга йөрергә тыя. Монда әле ышану бигрәк тә куркыныч, Алла сакласын. Теге Аллаһ Тааляга ышанмаган, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллямга ышанмаган, Qur'anga ышанмаган булып чыгабыз. Әле шушыны инансак инде. Барсак инде ни хәсрәттә булачакбыз, шундый зур Аллаһ Тааляның иң якын, иң яраткан гыйбадәтен Аллаһ Тааля кабул итми 40 көн буе. Һәм без менә шушы хадисне, шушы ике генә хадис, шушы аятларны инде яшерен гыйлем турында без халыкка ирештерергә, аңлатырга тиешбез. Чөнки безнең халыкта да күп таралган, бигрәк тә авырлыклар килеп турса инде шушы багучыга, күрәзәчегә баралар. Берәйни тормышында авырлык туса, проблемасы башланса, шушы күрәзәчләргә баралар инде. Берәр якыны югалса, мәсәлән, шулай кая икән ул, ничек икән, каян табып була икән, һәм күрәзәчне анда әпсен-төпсен укыйда анда нәрсәдер эшләгән була да, әйтә шунда, монда дип инде. Шулай ук тыелган. Чөнки шулай яшерен гыйлем, ул аны берничек беләлми. Яки бер авырта башлый да инде, күрәзәчегә барып сорый, менә күпме гомерем калды икән, күпме яшәрмен икән инде ди. Менә бик каты авыртам бит тик, һәм күрәзәче әйтә, анда 5 ел яшисең, 10 ел яшисең дип инде, һәм ул аңа ышана икән инде, шулай шундый куркыныч хәлгә кала инде.
Без шу хадисләрне аңлатырга тиешбез. Ни генә хәлдә булсак та, ни генә авырлык килсә дә, ни генә сынау килмәсен, тормышыбыздан инде без күрәзәчләрдән, багучылардан ерак булырга тиешбез. Ерак булырга тиешбез. Алла сакласын. Хәтта насихат ясыйбыз килсә дә, аларга барып түгел, инде үзе берәр кай урамда очраганда инде яки берәр кеше аша нитеп кенә шулай гына без насихат кылырга тиешбез инде. Хәтта шундый вакытта да анда барырга ярамый. Чөнки Пәйгамбәр 40 көн намазын булмый. Үзе урамда чыкса яки берәр күршесенә килсә инде шунда чиратып шулай гына инде яки берәр китап җибәрәсен аңа, яки берәр диск җибәрәсен вагыз белән, насихат белән шушы эшеннән тәүбәгә кил, Аллаһ Тәгалә сөймәгән, риза булмаган гамәл дип инде. Чөнки Алла сакласын, бу инде бик куркыныч гамәлләрдән, иң зур гөнаһлардан керә. Без теге үткән бит 7 иң зур гөнаһтан ерак булыгыз диде Пәйгамбер. Иң беренче Аллаһка тиңдәшлек кылу, әтиянигә итаатсызлык итү һәм инде шушы сихерчелек, багучылык, күрәзәчелек инде. Бу иң зур гөнаһлардан булып тора. Шушы сихерчелекләр, бу багучылык, күрәзәчелек бөтенесе инде. Без моны халыктан шушы ширдән инде арындырга тиешбез. Җайлап кына инде шушы хадисләр, аятлар белән инде матур гына инде аңлатырга тиешбез инде. Кем Аллаһка ышана, кыямәт көне булу хакыйкать дип таный икән инде, ул шушы эшне калдырырга тиеш инде. Һәм инде йөрмәскә дә тиеш. Әгәр дә инде аларга йөрмәүчеләр була икән, алар үзләре туктый. Йөрүче кешеләр булган аркасында алар бөтенесе эшлиләр, бөтенесе бар. Күрә әгәр дә без халкыбызга, мөселманнарга аңлатабыз икән инде, иншалла кешеләр йөрми башласа, алар да уйланып инде шушы эшләрен калдырачаклар инде. Шуңа күрә безнең өстә бурыч булып тора, шушы гыйлемгә чакыру, халыкка аңлату, җиткерү инде. Һәм Алла Субхана Тәгалә безгә тәүфыйк бирсен, шундый бузык кешеләр янына йөрүдән безне ерак айтса иде, һәм якыннарыбызга, туганнарыбызга, дусларыбызга, күршеләребезгә дә тәүфыйк хидаят бирсен, күрәзәчләргә, багучыларда йөрүдән аларны да сакласын иде инде. Һәм кемнәр шундый гамәл белән шөгыльләнә, Алла Субхана Тәгалә аларга тәүфыйк хидаят бирсен, туры юлга бастырсын, аларны кешене адаштырудан инде Аллаһ Тәгалә сакласын иде. Һәм Алла Субхана Тәгалә һәр барчабызга да дөрес гыйлем бирсен, һәм инде динебездә аңлау бирсен, һәм һәр барчабызга да инде фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп эйләсен. Субханакалла ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.